Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда сезне мен Ләйсән Ханова сәламлем. Бүгінгі шығарылышыбызның төп темалары. Шоллы урамнары буйлап Т-34 танкы өтті. Сәбәп нәрсәдә хәрби техника кая бара? Хәбәрчебез білді. Шәһәрдәшләр гозерләрен монополияга каршы федераль хезмәт белгеченә җиткерде. Гәрчә сорауларның күбесен урында хәл итү мөмкин булса да. 1000 елдан артык тарихы булган Алабуга шәһәрен чит ерак төбәкләргә танытуда Гөлзәдә Рәкыйп кызы Руденконың өлеше әйтеп бетергесез. Юбиляр ханым туган көнен ничек каршы ала? Аның алдагы планнары нинди? Алабугадан Илсия Валиуллина. Һава торышы программасы алып баручысы буласын киләме? Шоллы ТВ каналында һәркем үзен сынап карый ала. Моның өчен нишләргә? Тулы җавап безнең сюжетта. Бүгін шәһәрдәшләр Шоллы урамнарында танк күреп гаҗәпкә калгандыр. Т-34 танкы бүгін шәһәргә кайтып җитте. Ул җиңү паркына урнаштырылачак. Исегезгә төшерәм, Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Калгугина үтенече буенча танкны Шоллыга оборона министрлыгы бирде. Шунда ремонтта ясадылар. Әлеге танк 1941 елда Ленинград блокадасында катнашкан. Хәзер хәрби машина Бөек Ватан сугышында җиңү кыйммәтен шәһәрдәшләр безгә дә хәтерләтеп торачак. Наши ветераны хотели, чтобы... Ветераннарыбыз бу танкның җиңү символының Шоллыда нәкъ шушы паркта торуын теләде. Бүген ул 1800 километр араны уңышлы үтеп, шәһәргә кайтып җитте. Бүген Сәүдә сәнәгать палатасында монополияга каршы федераль хезмәтнең Татарстан буенча белгече эшләде. Кабул итүгә барлыгы 16 кеше язылган иде. Шәһәрдәшләрне ишек алларында машина кую урыннары җитмәү, мәктәп формалары өчен бәяләрнең артык кыйммәт булуы, АСАК рәсмиләштерү белән бәйле проблемалар борчый. Шулай ук белгечкә БСИ сәнәгать базасына маршрут автобуслары җибәрү һәм анда бөкеләр проблемасын хәл итү кирәклеге турында да мөрәҗәгать итүчеләр булды. Әлеге сораулар башкарма комитет адресына юлланды. Күп кенә сорауларны чыннан да урында ук хәл итеп булыр иде. Әле шәһәрдәшләр кая мөрәҗәгать итәргә белми, әле аларның зарларын ишетүче юк, сорау ачык кала. Әмма алкоголле эчемлекләрне рекламалау фактлары монополияга каршы хезмәт өчен өстенлекле юнәлешләрдән санала. То есть на счетах городских даже уже имеется реклама алкогольная. Потом названия включают в себя алкогольные напитки, там пив, ну, образно говоря, сейчас я уже, к сожалению... Пивоман. Да, совершенно верно. Вот показания я вам скажу, у нас в отношении именно вот этого пивомана очень много дел, предписаний мы выдали. Сейчас будем через суд добиваться того, чтобы эти вывески везде убирать. Если у вас есть такие же факты здесь, с конкретными адресами, дайте, пожалуйста, эту информацию. Алкогольлы продукцияны рекламалау фактлар турында Дәүләт хезмәтләре порталына мобиль кушымта аша хәбәр итәргә мөмкин. Аның адресын экраннарда күрәсез. Мэрияда яна тикшерү көтелә. Татарстан буенча монополияга каршы федераль хезмәт башкарма комитетының соңгы 5 айдагы эшчәнлеген тикшерәчәк. Бу хакта идарәнең Татарстан буенча җитәкчесе урынбасары Рузалин Хәмидуллин белдерде. Башкарма комитетта чираттан тыш тикшерү яз көне үткән иде. Ул чакта җир участоклары бүлү, муниципаль предприятиеләр эше буенча күп кенә хокук бозу очраклары ачыкланды. Чираттагы тикшерү кимчелекләрнең бетерелү-бетерелмәвен тагын бер кат күрсәтәчәк. Сорауларны тиз генә хәл итим дисәң, кая мөрәҗәгать итәргә? Моның бер юлы мобиль җәмәгать кабул итү пунктлары. Узган елларда пункт 42, 43 һәм 45 комплексларда эшләде. Мобиль җәмәгать кабул итү пункты 45-01 йорты каршында эшли. Ул кешеләрнең игътибарын шунда ук җәлеп итте. У нас просто провал какой-то вот этот центр. Там, где перекресток, у нас вообще ничего нет. Люди лезут прям сразу под сосны вот эти вот и бегут на поворот идущего транспорта под колеса буквально прям. Шолдагы мобиль пунктка башка шәһәрләрдә яшәүчеләр дә мөрәҗәгать итә ала. Вера Дорофеева шулай эшләде дә. Ул Мәскәүдән 3 бүлмәле фатирда ире, балалары һәм 3 оныгы белән бергә яши. Күп балалы гаиләне ипотека буенча чиратка куймыйлар. 40 см торак артык килеп чыга. Пенсионер бу гаделсезлекне мобиль пунктта хәл итәргә тели. Мальчика уже. Оныгыма 16 яшь инде, ул әби-бабай белән бер бүлмәдә йоклый. Кичкенәрәк балалар әти-әниләр белән бер бүлмәдә. Мобиль пунктка кешеләр төрле сораулар белән мөрәҗәгать итә. Беренче урында торак коммуналь хуҗалык һәм юллар белән бәйле проблемалар. Новая тема,
муссируется очень активно. Тагын бер проблеманы күтәреп чыгучылар күп. Ул сугыш чоры балаларына кагылышлы. Инде 1 ел дәвамында кешеләр әлеге категорияны Бөек Ватан сугышында катнашучылар белән тиңләү турында яңа закон кабул итүне сорый. Без сорауларны Казанга җибәрәбез. Закон проекты булыр дип уйлыйм. Мобиль пункт Чаллыда 4 августтан бирле эшли. Белгечләргә инде 200 кеше мөрәҗәгать итте. Бу көннәрдә пункт Тукай, Минзәлә, Менделеевский районнарында эшләячәк. 9 сентябрьдән кабул итүләр Чаллыда кабат башланачак. Иртәгә шәһәрдәшләрне икеләтә бәйрәм көтә. Республика һәм шәһәр көне. Шул уңайдан Азатлык мәйданында иртәнге сәгать 10-да акварель чәчәкләр фестивале старт алачак. Көндезге сәгать 12-дә исә спорт сөюче шәһәрдәшләрне ипподромда көтәләр. Бирдә 7 төр буенча ат чабышлары оештырыла. Гыз паркында кичке сәгать 4-тә концерт башланып китәчәк. Ә инде Җиңү паркында һәм мәйданда бәйрәм чаралары кичке 5-тә ачыла. Быел шәһәребез халкы һәм кунаклар хөрмәтенә Самосвета төркеме чыгыш ясаячак. Республика һәм шәһәр көне кичке 9-да бәйрәм салюты белән төгәлләнә. Бәйрәм көнендә транспорт хәрәкәтенә дә чикләүләр кертелә. Кичке сәгать 4-тән төнге 11 яртыга кадәр Хәсән Туфан проспектында Шулманнан Раскольников урамына кадәр һәм Раскольников урамы буенча Рәис Биляев урамыннан Хәсән Туфан проспектына кадәр машиналар кертелмәячәк. Игътибарлы булыгыз. Әмнәс чираттагы сюжетыбыз герое өчен иртәгә эшләтә бәйрәм дисәк тә хата булмас. Сүзебез Чаллы үсешенә үзеннән саллы өлеш керткән. Бүгенге көндә Алабугада музей тыюлык директоры булып эшләүче Гөлзада Рәкыйп кызы Руденко турында. Иртәгә аның туган көне 60 яшьлек юбилее. Чаллы исә аның яшьлеге, тормышы, эш тәҗрибәсе туплаган еллары һәм гомерлек мәхәббәте. Вся эта историческая часть города 491 гектар. Это все под нашим мониторингом, под нашим контролем музея-заповедника. Алабуга дәүләт музей тыюлыгы турында чит төбәкләрдә дә яхшы беләләр. 14 ел инде биредә директор булып Гөлзада Рәкыйп кызы Руденко эшли. Заманында Чаллыда хезмәт куйган ханым Алабуга белән генә шикләнеп калмыйча, хәтта чит илләрдә дә музей оештыруга иреште. Помимо наших 15 музейно-выставочных... Үзебезнең 15 музейдан тыш башка шәһәрләрдә дә 5 музей оештырдык. Стамбулда Татарстанга багышланган музей һәм Иске шәһәрдә мөһаҗирләргә багышланган музей булдырдык. Героебезнең язмышы Чаллы белән тыгыз бәйләнгән. Укытучы һөнәрен сайлаган яшь кызны автокалага да, Алабугага да эшкә алмыйлар. Яшь белгечләргә ихтыяҗ булмый. Ул баш аягы белән комсомол тормышына чума. Вьетнамда парт кабинет мөдире булып эшләп кайта. Кызның булдыклылыгын күреп, Эврика мәдәният үзәге җитәкчесе эшен йөклиләр. 1999 елдан 2001 елга кадәр Гөлзада Руденко Чаллыда мәдәният идарәсе җитәкчесе булып эшли. Тик 3 елдан соң сәбәбен аңлатып тормыйча аны эштән алалар. Мне, конечно, было достаточно... Мин әлбәттә уңайсыз булды. Мин моңа берничек тә аңлатма бирә алмыйм. Төп сәбәбен дә беләмдер, әмма әйтмим. Ләкин менә шулай ничектер ярамаганмын инде. Шул вакытта аны музей тыюлык җитәкчесе итеп Алабугага чакырып алалар. Гөлзада Руденко тырышлыгы белән музей 2012 елда Россия Федерациясының иң яхшы музейлар исемлегенә кертелә. Алабугада эшләвем мине Чаллыдан читләштерми, киресенчә бар хезмәтем шәһәрдәшләрем өчен ди ул. Автокалада эшләгән коллегалар аның лидерлык сыйфатларын бүген дә үрнәк итеп сөйли. Без бик күп еллар буе комсомолда бергә эшләдек, партия органнарында бергә эшләдек. Шәһәр муниципалитет инде менә мэриядә бик озак еллар буе бергә эшләдек. Эш нәтиҗәләре һәр вакыт әйбәт. Чөнки кешене күрә, кешегә ярдәм кулы суза белә, кешене өнди ала. Алабуга белән Чаллыны берләштереп яши. Менә ике шәһәрнең дә патриоты. Одно время было даже она работала. Бер вакыт әле ул миндә компаниядә эшләп тә алды. Тик кызганычка каршы ул Чаллыдан бик тиз китеп барды. Елганың икенче ярына ук китте. Безнең шәһәр күпне югалтты дип уйлыйм мин. Ә Алабуга киресенчә тапты. Эшкә алынса җиренә җиткереп матур итеп эшли, күпләрне үзе белән ияртеп бара. Аның лидерлык сыйфаты бик көчле. Гөлзада Руденко бүген дә үзен төп Чаллы кешесе итеп хис итә. Ул гомере буе күңеленнән Чаллы өчен борчылып, шәһәр уңышлары өчен куанып яши. Иртәгә шәһәрдәшебезнең 60 яшьлек юбилее. Аны бу көннәрдә туганнары, якыннары, хезмәттәшләре тәбрикли. Котлауларга Чаллы телерадиокомпаниясе дә кушыла. Я пока полна сил. Минем әле көчем ташып тора, эшлисем килә, кызыклы эш планнарым бар. Туган көннәргә юбилейга авыр итеп карамыйм. Тормыш дәвам итә. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллы телевидениесі тарихында беренче тапкыр һава торышы тапшыруын цирк хайваннары, клоуннар һәм акробатлар алып бара. Мондай проектны без Евроцирк белән бергә башлап җибәрдек. 2 атна дәвамында студияда попугайлар, диңгез мәчләре, 2 метрлы роботлар һәм клоуннар эшләде. Иҗат серләре турында алдагы сюжетыбызда карагыз.
Алып баручы ролендә байкер Сергей Горбунов Тимер аты белән чыгыш ясый. Привет всем! С вами Евроцирк и Байк Мотошоу. Привет всем, кто любит байки. Да, мне очень понравилось вести прогноз погоды на Челны ТВ. Надеюсь, в новостях попробовать еще себя. Так что ждите меня в гости. Безнең студияда байкерларда, клоуннарда, хайваннарда күп булды. Кай вакыт телевидение хезмәткәрләре үзләре дә аренага чыга. Лёва. Сәхнә рәшәткә белән әйләндерелгән, бирегә хайваннарны өйрәтүче генә чыга ала. Арысланның сәхнәгә керүен түземсезлек белән көтәләр. Менә ул, зур Така. Така карап торышка бер дә куркыныч түгел, ләкин иссе булгангамы тапшыруда төшү аңа авыр бирелде. На месяц наша редакция превратилась в Ай буена безнең редакция чын циркка әверелде. Студияда күп кенә хайваннар булды. Безгә алар белән фотога төшү эшләү бик кызыклы. Кайбер хайваннарны якыннан бер дә күргәнем юк иде. С вами прогноз погоды. Хайваннар белән эшләү бигрәк тә камера каршында зур түземлелек сорый. Мәсәлән, Яши исемле кәҗә үзен йолдыз кебек хис итте. Яхшы кадр килеп чыксын өчен унар дубль ясарга туры килде. Мы-то готовы. Сейчас, подождите. Еша, ты все? И я так этому рада. А вместе со мной замечательное лето. Правда, Яша? Мы очень любим вас и ждем в Евроцирке. Безнең телерадио компания Евроцирк белән берлектә призлар да уйната. Ничек уйлыйсыз, алдагы һава торышын кем укыр? Җавапларыгызны көн ахырына кадәр Шалы телерадио компаниясының ВКонтакте төркемендәге рәсми пост астына урнаштырыгыз. Дөрес җавап калдырган беренче 2 катнашучы циркка 2 чакыру билетына ия булачак. Җиңүчеләрне чәршәмбе көнне игълан итәчәкбез. Илсия Валюлина, Ксения Антонова, яңалыклар. Менә шундый күңелле нотада мин сезнең белән саубулашам. Барыгызны да республика көне белән котлыйм. Илләребезгә иминлек, йортларыбызга бәрәкәт булсын. Исән-имин торыгыз. Яршалла, мәйдан, каршы ал. Ниһаят, күптән көтелгән тамаша. Зур концерт. Көзгә солянка. Танылган җырчылар, популяр җырлар. 9 сентябрь килми калма. Син монда булырга тиеш. 6+. Бояре, господа, вам на ярмарку! Сюда! Здесь у нас не тары-бары, всероссийские товары! Выставочный центр Удмуртия представляет с 26 по 30 августа всероссийскую ярмарку в Набережных Челнах. Вкусные продукты и оригинальные товары для всей семьи. Ждем вас в павильоне у гипермаркета Эссен, 65-й комплекс, проспект Яшлык, 14. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. В жилом комплексе «Крылатый» дома сданы. И до 140 тысяч на новоселье. Звоните 78 24 32.